Әйе, минемчә дә, без булган рестораннарның иң яхшысыдыр бу. Нинди матур. Ризыклары да тәмле булса. Хәерле көн. Сез нәрсә ашарга телисез? Без меню белән таныш түгел әле. Кайнар ризыклардан нәрсә тәкъдим итәрсез? Токмачлы ашыбыз бик тәмле. Тутырган тавык ашап карагыз. Ул шулпа белән бирелә. Икенчегә өлеш яки бәлеш ала аласыз. Кыстыбый, гүбәдия, мантый, вак бәлеш, пәрәмәч барысы да бар. Барысы да бик тәмле күренә. Баллы ризыкларыгыз бармы? Алма, лимон һәм кара җимеш бәлешләре, эремчек, каймак бәлешләре бар. Баш пешекчебез талкыш каләвене бик оста әзерли. Әнием, нәрсә ашап карыйбыз? Минем гүбәдия белән чәй эчәсем килә. Минем дә ашыйсым килми. Шулай да кыстыбыйларын ашап карыйм әле. Безгә гүбәдия, кыстыбый һәм чәй. Алып килегезче. Ярый. Нинди чәй эчәсез? Кара чәй, җимеш белән. Хәзер алып киләм. Әнием, минемчә юбилей үткәрү өчен бу иң яхшы урын. Әбиемә ошый торган барлык ризыклар да бар. Хәтта мәтрүшкәле чәй дә. Шулаймы ни? Каян белдең? Монда шулай язылган. Әнием, без бәйрәмгә ничә кеше чакырабыз? Исемлек төземәдек бит әле. Мин санадым инде, сезне борчымадым. 50ләп кеше булачак. Бик яхшы. Монда зал иркен, биергә дә урын бар. Әнием, сиңа бу ресторан ошыймы? Әйе, бик ошый. Ризыклары да тәмле булса, бүген үк баш пешекче белән сөйләшербез һәм киләсе шимбәгә заказ бирербез. Минемчә, әбиемә бу бик зур сюрприз булачак.